Ковид йылышы торылу куркынышы сәбәпле бір ел ішінде республикада эшсезлек проблемасы бір қадар кискенләшті. Узган ел мәшгульлек хезмәтенә 255 мең кеше мөрәҗәгать иткән, 61 меңен эшкә урнаштырганнар. 55 яшьлек Нурфия Юнусова пандемияның иң кызган чагында эш тапкан, мәшгульлек үзәгендә булышканнар, эш вакансия тәкъдим иткәннәр, күңеленә ошаган эшне сайлаган. Я выбрала садик, в котором я работаю по сегодняшний день. Все меня... Балалар бакчасында эшләргә теләк белдердем. Балаларны яратам, эшемнән зарланмыйм. Физик яктан арып китсәң дә, балалар белән күңелле. Эшеңне яратсаң, тормыш мәшәкатьләре дә онытыла. Нурфия Юнусова Мамадыш районында мәктәпне тәмамлауга Казанга күченеп килгән. Гомеренең күп өлешен май заводында эшләп үткәргән. Предприятие булгач, балалар бакчасына тәрбияче булып урнашкан. Я посмотрела газеты, не нашла. Газета белдерүләрен укыдым, кибетләргә дә барып карадым. Эш таба алмадым. Олы яшьтә эш табуы җиңел түгел, ә мәшгульлек үзәгендә табып бирделәр. Узган ел республиканың мәшгульлек үзәкләренә 255 мең кеше мөрәҗәгать иткән, 61 меңнән артыгын эшкә урнаштырганнар. Мәшгульлек үзәкләре онлайн форматка күчкәч, эш эзләүчеләр арасында киеренкелек йомшарган. Гаризалар үз вакытында карала башлаган, эшсезлек буенча пособиеләр түләнгән. Хәзер хезмәт базарында киеренкелек юк. Сайлау өчен 46 меңнән артык эш урыны бар. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.